Sağında 30 yıllık tarih birge bağlı. Şanlı Selet. Biz Selet'ni ko'rsatamiz. Вот она, Земля. Даже до сих пор верится с трудом, что это наша планета, снятая из космоса, а не кадры из фантастического фильма. Чтобы так увидеть Землю, человечеству понадобились многие тысячелетия. Утро это, 12 апреля, было хорошим, солнечным утром. Специальный автобус, устроенный так, чтобы можно было от бортовых источников питать скафандр космонавтов кислородом и электроэнергией, отправляется к стартовой площадке. Конечно, все волновались. И, пожалуй, момент доклада и момент перед посадкой в корабль, он такой более эмоциональный момент. И я, конечно, растрогался. И все растрогались. Полет первый, полет во что-то такое неизведанное пока, неясное. 9 часов 06 минут по московскому времени 12 апреля. Кедр. Я Заря-1. Зажигание. Понял, раздается зажигание. Желаю вам доброго полета. Заря, Кедр, самочувствие отлично, продолжаю полет. Все переношу нормально, самочувствие отличное, настроение бодрое. Пройдут годы. Будут улетать к далеким планетам посланцы Земли. И есть высокая справедливость в том, что всегда в ряду их имен первым будут называть имя Юрия Гагарина. Barınızға da selam, sizin bilen canlı Selet. Hem biz bizning 11-ci шығарылышыбызны башлыйбыз. Нақ шулай біз алдыңғылар билер форумда 6-шы смена һәм инде берничә көндән менә бу җәйге марафон безнең кызганыч кибете. Hem sizin bilen bugün Туран абый, Зилә апа. hem biz башлыйбыз. Каралы Туран абый, син бит алып барышыңа түгел, безнең форумыбызның арт директоры. Синең өлкәдә эшләр ничек бара? Барысы да яхшы, барлык сәл кешеләр, әйдәманнар, баш җитәкләр ут, монда программа вообще огонь. Беләсең, сәләттә һәр вакыт шулай. Һава торышы да үтәле. Нәкъ шулай, әйе. Сәләттән барысы да яхшы һәр вакыт. Әйе, Сәләттә барысы да ут, бүген һава торышы да ут һәм иң мөһиме, монда шәхесләр ут. Киләсе шәхесебез Ринат абый, танышабыз. Хәерле кич, Сәләт. Сезне Ринат абыйгыз Гилмуллин сәламли. Мин Сәләттә 1996 елдан Сәләт Түбәнкам аланынан бирле. Күп еллар Сәләт фестиваль җыены директоры. Бүгенге көндә Татарстан Фәннәр академиясының Гамәли семиотика институты директоры. Сәләт белән институт оешканнан бирле бергә. Менә инде 30 ел. Сәләт белән бергә төрле IT проектлар башкарыла. Аларның берсе дөнья күләм танылган Татсофт тәрҗемәче программасы. Әлеге сервисны 120 илдән артык кулланучы файдалана. Әйе, 30 ел бер мизгел кебек үтеп китте. Әмма бүген дә Сәләтне мин үземнең бер зур гаиләм итеп тоям. Тормышымда Сәләт булганга мин бик нык горурланам. Җойдат абый, сиңа моның өчен чиксез зур рәхмәтләремне белдерәм. Алга таба да төрле бийек үрләргә юлларыбыз дәвам итсен. Зур максатларга ирешергә язсын. Сәләт, юбилеең белән. Мин сине бик нык яратам.
Ренат абый, сиңа бик зур рәхмәт. Зилә, беләсеңме, бу бит гади гына форум түгел, сәләт форумы гына түгел. Әйе, биредә ике зур оешмабыз, сәләт һәм алдынгылар кушылдылар. Һәм иң мөһиме, биредә төрле районнардан булган катнашучылар укыйлар, ял итәләр, танышалар һәм бу минемчә бик шәп. Һәм монда яңа сәл кешеләр дә бар. Әйдә, аларның кәефләрен белик. Һәм шул арада сез карагыз, син кара. Мин хәзер кызыклы кунак белән сөйләшеп алам. Киттек, карыйбыз, дуслар. Biz инде эфирне дәвам итәбез. Безнең бүген кунакта Муса Җәлил исемендәге республика премиясе лауреаты, Шаян ТВ башкарма директоры Сахабетдинова Рамиля апа. Димәк, Рамиля апа, беренче сорау. Исәнмесез? Беренче сорау, ничек сез сәләт хәрәкәте белән таныштыгыз? Сәләт хәрәкәте белән мин нәкъ 30 ел элек танышкан идем. Чынлап та мин хәтерлим әле шундый кичкенә генә палаткаларда шундый җанып тора торган безнең укытучылар, менә Җәүдәт Сөләйманов безне чакырган иде. Җәүдәт абый, ул менә шундый кичкенә генә палаткалардан, шундый чатырлардан хәзер шундый зур бер гаиләгә әверелде һәм зур бер хәрәкәткә әверелде. Чынлап та менә 30 ел эчендә мин сәләтне гел күзәтеп барам. Күзәтеп кенә бармыйм, хезмәттәшлек итәм. 30 ел инде без башта мин үзем генә хезмәттәшлек итсәм, аннан соң безнең Яш ТНВ дигән берләшмә ачылды бит инде берләшмә. Минем хезмәткәрләре без бергә үткәрәдер идек, бергә акциялар, бергә тапшырулар эшлидер идек. Һәм менә әлбәттә Шаян ТВ ачылгач безнең тагын да элемтәбез ныгыды. Чөнки Шаян ТВ каналы белән без бергә эшлибез сәләттә. Без беләбез инде, аерым бер программа бар, менә сәләт Шаян ТВда, аның турында аерым нәрсәләр сөйли аласызмы? Әлбәттә, менә тагын шул 30 ел элеккә әйләнеп кайтсак, чынлап та әле кичкенә генә сюжетлар башта эшлидек бит инде, тапшырулар эшлидек, аннары соң менә безнең гомумән алганда телевидениедә эшләүче яшьләр, балалар менә монда сәләттә үстеләр. Чөнки мин аларга үзем дә әйтәдер, менә безнең сәләт хәрәкәте бар, әйдәгез шунда җәйләрне үткәрегез, гомумән алганда сәләт белән аралашыгыз дип, менә элекке заманда әле бик сәләтнең эшчәнлеге эшлегенә башлаган вакыттан ук безнең балаларыбыз шулай эшләп киттеләр. Шаян ТВга килгәндә инде әлбәттә безнең тапшыруларыбыз бик күп. Без башта сюжетларга төшерсәк, хәзер аерым бер программалар эшлибез һәм иң мөһиме ул программалар елдан ел зурая. Хәзер инде мәсәлән без айга бер сәләт турында аерым безнең программа сәләт дип атала. Безнең Шаян ТВ каналында һәм шулай ук Яңа гасыр телевидениесында һәм ТНВ Планета каналларында чыга, бер генә каналда эшләми, бу тапшыруларны күрсәтмиләр. Сәләтнең эшчәнлеге әлбәттә һәр яктан да үрнәк итеп әйтеп китәсем килә. Бу инде тәртип ягыннан да, белем ягыннан да, креативлык ягыннан да, гомумән алганда сәләт ул менә чын мәгънәсендә сәләт. Шундый сорау тагын, сез бит үзегез дә, сезнең гаиләгез ничектер сәләт белән иң төпне әйтмәгәнмен әлбәттә. Аның турында да сөйләп китегез. Әлбәттә, менә минем улым 5нче сыйныфны бетергәннән бирле әйдәман булып, 5нче сыйныфны бетергәннән бирле сәләттә. Ничәнче елда булды? Ул ничәнче елны була икән инде. Менә хәзер аңа 19 яшь. Анага 5нче сыйныфта 10 яшь була инде, 9 ел элек була инде бу. Һәм нәрсә әйтәсем килә. Иң беренче көненнән ул минем улым Айвар гашыйк булды сәләткә.
ул анда бөтен сменаларга жүрде җәй буе, һәм шуннан ул яз көне, көз көне санак лапка йөри башлады. Гомумән алганда ул бөтен сменаларда булып чыкты инде, анага бөтен сменаларда ошый. Хәзерге вакытта ул менә әйдаман булып эшли. Ул инде иң беренче барганда дулкынланган иде. Мин ничек эшләрмен икән балалар белән дип әйтәм, улым борчылма, ул бит сәләтле балалар, сине аңлый торган балалар анда. Һәм анага бик ошады. Бу елны беренче тапкырмы? Сәләттә бу елны. Быел әле мин сәләткә беренче тапкыр килдем һәм мин бүген очрашуга килдем. Ул безнең Татарстан рәисе Рөстәм Нургали улы Миниханов белән чынлап та менә без партнерлар һәм безне сәләт оешмасы гел чакыра сәләт җитәкчеләре, рәхмәтлемен. Без шулай тапшырулар белән генә түгел, менә ныклап та шулай күзгә күз тә очрашып үзебезнең фикерләребезне әйтергә тиеш. Әлбәттә инде үзебезнең Рөстәм Нургали улы янында очрашу, фикерләшү, анда бит без бер генә түгел, без бик күп партнерлар сәләт. Без бер-беребез белән танышабыз, менә сәләт әле ул берләштерә дә партнерларны да. Соңгы тапкыр сез теге елны булдыгыз. Былтыр булган иде. Былтыр. Ничек сезгә үзгәрешләр? Әлбәттә, менә үзгәрешләр бик зур. Менә миңа беләсең нәрсә ошый монда? Мин сәләткә беренче адымны атлыйм икән. Мин күрәм монда тарих, Алмаз хан, Кудрат хан, менә бу Кубрат хан. Без менә аларны бит тарихны, бу тарихка бер адым гына түгел, бу без тарихка кирип китәбез. Чөнки Биләр каласы ул бик шундый тарихи һәм менә әйтәләр бит инде монда дугалар бик күп укылган инде менә шундый бик менә минем күңелемә, йөрәгемә, калбимә якын җир бу һәм әйтеп китәсем килә, мин монда килгән саен рухланам. Бу мөхиткә шаккатам, гаҗәпләнәм, сокланам һәм әлбәттә менә монда балаларны күрәм, әлбәттә монда яңа балаларны күрәм. Мин бик күп балаларны беләм, чөнки мин алар белән аралашып яшим. Алар бит инде Шаян ТВда да, алар сәләттә дә актив бала бөтен җирдә була бит инде. Һәм әлбәттә ерактан килеп чабып эндәшәләр, күрешәләр. Аннарысын менә монда даганнар арткан ахраймы, даганнар, тагын менә монда бик күп үзгәрешләрне күрәм һәм иң төп үзгәреш ул безнең янып торубыз, янып торучылар арткан, монда күзләре янып тора. Тагын бер сорау, менә сез әйттегез, сәлкешләр турында, алар алып баралар, күбесенчә Шаян ТВда. Вот менә калган команда тагын бармы? Кемдер сәләттән, кем сезнең белән Шаян ТВ белән эшли икән? Без бик күп кешеләр белән әлбәттә эшлибез. Без менә үзебез дә сәләтле балаларны үзебез дә табабыз. Без менә Актаныш татар гимназиясе безнең белән эшли. Без алар белән эшлибез. Аннан Сарман гимназиясендә без шулай ук Ульяновск өлкәсендә, Димитровград өлкәсендә безнең үзебезнең филиаллар бар. Без менә шул сәләтле балаларны берләштерүдә тагын бик күп. Аннан безнең Әстерхан өлкәсендә бар балаларыбыз. Анда юкмы портфолиода карыйсыз сәләттә галочка? Аннан мин әлбәттә мин очрашуларга җөрим бит, мин әйтәм, сез сәләткә барганыгыз бармы? Юк әле менә уйлап торабыз, әйтәм, уйламагыз, турыдан-туры сәләткә барыгыз. Сәләтегезне тагын да үстерәсегез килсә, әлбәттә сәләткә юл алырга кирәк, шулай бит? Шуннан да Рамиля апа, сез әйттегез, бүген безгә килде кунак, безнең рәисебез Рөстәм Нургали улы Миниханов. Әйдәгез, аның белән очрашуны карап үтик. Sələt komandasına neyli diləkləriniz var sizin? Kengayarga. Şən көңелдән һәммәгезгә дә зур рәхмәт. Менә шушындай актив булганыгыз өчен, бердәм булганыгыз өчен, әлбәттә, безнең киләчәгебез шушы сездә. Шуңа күрә нинди көчләр без сезгә салып куябыз. Безнең киләчәгебез шуңа күрә менә шушындай кызлар, җегетләр булганда, безнең киләчәгебез Татарстанның киләчәге, илебезнең киләчәге уңай булыр. Сезгә һәммәгезгә дә исәнлек, саулык, матур булыгыз, исән сау булыгыз, актив булыгыз. Уңышлар сезгә, рәхмәт. Менә биләребезгә кунакка Рөстәм абый да килеп китте, без тегә кунакларыбыз белән танышуыбызны дәвам итәбез. Сегодня рядом со мной тренер образовательной программы форума «Алдынгылар беләр форум» Гөлфия апа Матугулина. Привет, сәлам! Сәлам!
Расскажи, пожалуйста, чем ты занимаешься на форуме, как тебе программа образовательная и самое главное, как тебе дети? Классный вопрос. Как тебе образовательная программа, если ты ее делаешь, собственно? Естественно, она потрясающая. Мне очень ценно, что здесь в этом году вновь потрясающие ребята. Я знаю, что у них в этом году был очень даже отбор. И приехали лучшие из лучших со всех уголков Республики Татарстан. Заряженные, активные, стремящиеся развиваться. А самое главное, которые готовы учиться делать добрые дела. Мне очень комфортно. У меня потрясающий первый шатер про культуру. Мы с ними культурно творим, развиваемся. И мне ценно, что дети, подростки, молодые, классные, заряженные ребята готовы делать этот мир лучше. Вот вы упомянули про культуру. Какие инициативы ребят можно вот выцепить за эти 2 дня? Какие интересные идеи и предложения вообще были? У нас есть такой час дирекции, где каждый день ребята придумывают и тут же реализовывают. Мне кажется, это прям очень крутая идея для образовалки. И вчера мои неожиданно сказали, мы будем делать мастер-классы. Я честно, я в них, конечно, верила, но мне казалось, что они, из 5, 3 проведут максимум. Все. Провели все 5. Все 5. И пришли счастливые, довольные, и подходят, говорят, Гульфия-апа, мы это сделали! И я, на самом деле, очень счастлива, что они вот так вот могут в себя поверить и сделать. Значит, приехав на места к себе в маленький район, или в большой район, неважно, значит, я тоже так могу. То есть пару ребят, есть наша классная идея, есть взрослые, которые могут поддержать и сказать, ты молодец. И все, и давай реализовывать. Чтобы больше было добрых дел, чтобы было больше вокруг прекрасных людей. И, конечно же, движение первых развивалось. Еще упомянули про час дирекции. Хочется отметить, что этот форум у нас необычный. Он делается вместе с движением первых. Алдыңғылар харакеті белән. Расскажи про этот час движения. На других форумах такого не было. Это же выходит из образовательной программы, и после обеда ребята еще собираются и что-то делают интересное, крутое. Что это за час движения? Если говорить еще раз, до обеда у нас образовательная программа максимально подстроена на том, чтобы делать этот конвейер добрых дел. И, то есть мы прям делаем затравку на то, чтобы в следующие года реализовывать добрые дела. А здесь после обеда час дирекции – это вот как раз про инициативы. То есть если утром мы думаем глобально вещи, которые мы можем сделать у себя в районе и помочь другим районам сориентироваться и придумать какие-то добрые дела, связанные со своим направлением, то в час дирекции это прям здесь на местах. Вот захотелось мне фестиваль обнимашек. Вот мы пошли и делаем фестиваль обнимашек, и все счастливые, довольные, обнимаются и радуются. И мне очень классно от того, что ребята действительно придумывают, то есть не мы им придумываем, а они сами такие, Гульфия-апа, мы придумали. И я такая, супер, идите и реализовывайте. Это очень круто. И это, наверное, уникальность такая, прям хорошая уникальность именно этого образовательного блока, что они могут попробовать. То есть не просто я придумал, а еще попробовал. Очень круто, что вот на этом форуме есть такая возможность прямо сейчас реализовать свои идеи. В целом движению первых в этом году исполнился 1 год. Как прошел этот год для вас? Какие проекты вместе с движением вы можете отметить, рассказать нам? Я в движении первых работала, сейчас не работаю в движении первых, но всей душой к этому движению, конечно, располагаю. Но, наверное, мне очень хочется рассказать про проект, который мы придумали вместе с одной музыкальной школой Казани и реализовали межрегиональный форум, фестиваль «Голоса первых». Хоровой фестиваль. Я помню про Хоровой фестиваль. Это когда круто, хоровики, дети приехали, выступали, пели. У нас было совсем 3... с ближайших регионов к нам. И у нас был почти 3 часа концерт, но все были счастливые, довольные. И для меня это важно, потому что это мой профиль, я этим жила много лет, а тут это реализовалось. То есть даже тема с хоровиками вдруг неожиданно реализовалась на этой площадке, в этой истории в движении первых. Поэтому, конечно, для меня движение первых очень много
это новое знакомство, это новые люди, это новые дети, это новые подписчики. Но это всегда история про вот этот взаимоэнергообмен. Мне очень классно. Я очень люблю приезжать в Салят. Наверное, знаешь почему? Потому что когда я приезжаю в Салят, и у меня либо даже в туалете меня могут найти и сказать: а я вас знаю. Я подписана на вас. Да, или а вы Гульфия Павловна, у нас там где-то выступали. Я такая... Приятно очень. Очень приятно, можно руки помочь? И вот у меня прям сегодня такой случай был. И это вот на самом деле очень крутая история, когда ты про сообщество. Вот это сообщество, вот вы тут друг друга и узнаете, радуете, и через какое-то время вы можете случайно встретиться на каком-то другом мероприятии, либо еще что-то, и поддержать друг друга. То есть вот это вот даже элементарно обнять, улыбнуться тому человеку, да, с которым ты был, потому что, например, вы увидели одинаковый мерч, да, или что-то еще, и такой: супер, это свой человек, и мне хочется тебя сейчас обнять. Да, хочется тебя обнять. Еще хочется отметить, что на форуме очень классная и крутая команда тренеров. Расскажите про них, кто здесь в Беляре учит нас. Ну, во-первых, нас возглавляет наша прекрасная Полина, и мне очень нравится, что она в этом году собрала такую хорошую, сильную команду из разных уголков нашей страны. Не только Татарстан. И, наверное, могу отметить, славится Салят, потому что всегда приезжают те, кому действительно хочется и важно менять этот мир вокруг и делать его лучше. И очень классно, это тоже такая для меня заметочка, потому что я практически каждый год приезжаю в Салят, что те, кто уже, например, даже не в Татарстане, в других городах, все равно приезжают в Салят, в Татарстан, готов поделиться своими знаниями, своими умениями. И ребята, я думаю, что ребятам это очень ценно. И это вот, наверное, одна из самых классных историй, когда говорили фразу: неважно, где родился, в Татарстане пригодился. Вот да, это вот все. И у нас нет там каких-то людей, с которыми мы уже не общаемся, а это вот как раз, да, ты тоже часть нас, поэтому вот это вот очень хорошая история. И тренерский состав, я уверена, вот я поработав с ребятами, уже максимально горжусь нашей командой, потому что мы действительно сделаем хороший продукт, который потом можно будет использовать. То есть я уже внутри настроена, что будет классная история, которую мы потом расскажем, и я буду говорить: а вы знаете, кто я придумал, ребята? И мне будет от этого кайфово, и я надеюсь, что ребята это будут применять. И очень круто, что мы уже на второй день видим этот результат, видим горящие глаза ребят. И самое главное, да, Салят — это правда атмосфера возможностей. Вот. И мы подготовили маленькую игру для вас. Давай. Через эмоджи нужно будет понять, что мы зашифровали. А это что-то первое в нашей стране или вообще в мире, так как движение первых, что-то новое, Олдынглар Харакете. Вот, я вам покажу картиночки. Так. Там эмоджи, и мы спрятали туда что-то первое. Ой, ну давай. Давайте попробуем. Я очень надеюсь, что я справлюсь. Первое, самое, наверное, легкое, но такое интересное. Ну, это, конечно же, первый полет в космос. И Гагарин, вот, наверное, тут в эмоции. Первый ответ правильный. 1-0 в мою пользу. Второе. Так, ну это, наверное, фиджитал. Первый раз, что в Татарстане был фиджитал. Первый раз в мире. Первые в мире? В истории человечества фиджитал-игры прошли у нас в Казани. Супер. Да, супер. Второе тоже попали. Хорошо, летим. Третье. Это, наверное, то, что мы придумали вакцину. Какую-то. Хороший вариант, но нет. Так, подожди. Какой-то таблица Менделеева, в смысле? Менделеев? Да, вау, очень быстро угадали, кстати. Супер. Видишь, я про какую-то современность, а тут, оказывается, надо думать. Да, иногда нужно копать в историю. Очень интересный. Я прям вот горжусь этой картинкой, и мы так интересно, мне кажется, зашифровали что-то первое. Ну, первое в России по молодежной политике, наверное? Нет. Можно я дам маленькую подсказку? Тут мы зашифровали человека. Тимур Сулейманов? Да, давайте сейчас объясним. Конечно, он был президентом Лиги студентов, он был руководителем, директором Салят, он был, собственно, министром по делам молодежи Республики Татарстан, а сейчас руководитель движения первых. Все легко. Аплодисменты просто, отлично. Оказывается, здесь зашифрован еще Тимур Жадетович. Да, человека зашифровали. И крайне. Ну, у меня почему-то универсиада, нет?
интересный вариант, но нет. Что-то ближе к нам, что-то более новое, что-то такое активное. Урампарк? Нет. Кстати, очень интересный вариант. В смысле, велики, BMX-еры, тут Да, все дела? да, почти. Вот первые два смайлика, они что делают? Они всегда Бегут. в движении. Ну, Так. движение первых республик Татарстан? Супер, мне кажется, очень отлично получилось. Спасибо. Все вы угадали. Большое вам спасибо. Хорошей образовательной программы до конца нашего форума. Спасибо вам и всем. Любовь, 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 любовь. А наш эфир продолжается, и следующая рубрика очень интересная, потому что там участвуют сами дети. Так. Они показывают, чем они занимаются через селфи и через фразу «Хораля». Давайте Супер, давайте смотреть. вместе смотреть. Хораля, мы в движении! Qarali, repetitsiyaga keldik. Qarali, biz Sigin apay bilan kibitda. Qarali, bu mening Aydaman. Bu mening Adaman. Qarali, Sayet kafe yanında nihayet şirat yok. Хораля, ничек сәләт сторашыла. Qarali, bu Gülnar apanın bitenge aşı. Qarali, men nihayet samruh kuşun tuttum. Qarali, bu benim eng yaratgan alanım. Qarali! Qarali, bunda zombilar. Sayet kafe! Qarali, master-klassga boralar. Qarali. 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 Bu bizni yaratgan sevgishlarimiz. Qarali. Almasxon alani indi bizning reisimizni qarshi olirga hazır. Qarali. Bu bizning yaratgan direktorimiz. Qarali, qo'rqinish yomg'ir kelar. Qarali. Minga qorim ko'zingga, onda sen bor ekansan, anlasin o'zingga. Я Туран абы ничек сиңа эфир сөйләп кит әле? Супер. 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 Мен Виктор Ши. Мен һәр ел сайын сәләткә киләм дә, һәр ел сайын эфирга эләгәм. Шуны сәләп. Шуңа күрә хәзер инде мин профессионал дип әйтергә дә була. Әйе, менә без әле биләрдә, саф һавада сезнең белән аралашып утырабыз. Шортикта. Шортикта, әйе. Чөнки монда нәрсә, монда кызу үсе ут Туран абыйда комментарийларга күчик. Шунда безгә бик күп комментарийлар килде. Менә Азали мәсәлән язды сәләт в сердечки дип. Азали, сиңа менә бу сердечкалар going back. Әдип Әлмир, Туран Зилә, сез булдырасыз әфәрин дип язды. Җәүдәт абый, сәлам. Сезгә биләр җирдән кайнар сәлам. Свердлау якларында Урал татарлары белән карыйбыз сезне. Менә шундый комментарийда килде. Урал татарлары. Татарстан гына түгел. Биләрдә генә түгел, Татарстанда гына түгел, Рәсәй буенча безне карыйлар. Көтәбез күп итеп йөрәкләр сезгә. Һәм монда бик күп йөрәкләр җибәрделәр. Әйе. Китек. 1 2 3 4 5. Анда кызыл йөрәкләр. Ничек кызлатабыз? Менә булай иттереп. Кызыл йөрәкләр җибәрәбез. Тагын нинди комментарийлар язды? Әйе, хәзер мин YouTube'ка да күчәм. Җанлы сәләт командасына сәлам дигәннәр, сезгә дә бик зур сәлам. Безнең белән булганыгыз өчен зур рәхмәт сезгә. Сәлам сезгә, сәләтлеләр һәм җанлы сәләт турыдан-туры эфир алып баручылары. Әйе, бик зур рәхмәт. Тагын бер кат безне Тагын чакырыгыз. Әйе, рәхәтләнеп Туран абый белән алып барачакбыз. Безгә бик ыршымында. Алдынгылар хәрәкәте турында сөйләүче кунак булырмы икән, әйе? Гөлфият апа Мутагулина безгә инде алдынгылар хәрәкәтенең әлеге форумда булган программасы турында сөйләп китте. Һәм монда әлеге кунак белән бәйле булган тагын бер комментарий бар. Ул да булса эмоджи уеннары күңелле булды ди. Сиңа ошадымы Туран абый эмоджи буенча? Әйе, шуннан. Миңа да менә уйлаганда да, уздырганда да бу уен бик ошады, сезгә дә ошаган. Біз бик шатбыз. Зилә апа лучше дигәннәр рәхмәт.
Инстаграмда комментарий шел булган. Мен де язам ха, Туран абый тоже лучший. Мен яздым ал комментарий на самом деле. Да. Туран абый язды. Шыннан да сәләттә, жаңлы сәләттең шулай партнерлары бар. Алар турында да әйтергә кирәк, Зилә. Безнең партнерларыбызга да күчик, ул Яшьләр министрлыгы, Алабуга политех, әлеге форумның төп партнеры алдынгылар хәрәкәте, шулай ук Созвездие Йолдызлык фестивале, Шаян ТВ балалар каналы, Яшь дипломатлар академиясе һәм Сәләт Стор кибеттә. Партнерларыбыз сезгә бик зур рәхмәт, алкышлар. Сәләт Стор. Карагыз әле, без футболкалар белән дә бик яхшы килештек, төсләр буенча. Безгә тагын сары футболка да кирәк, берәр сәлкеш табырга да без светофор булачакбыз. Кызлар. Нәрсә? Шуннан шул. Сау булашырга да вакыт килеп җитте. Сезгә бик зур рәхмәт, кызлар, егетләр, безне караганыгыз өчен. Әлбәттә без сезнең белән күрешербез тагын. Безнең форумыбыз дәвам итә. Эфирларыбызны да карагыз, безнең белән булыгыз. Җанлы сәләт һәм гомумән биләр форум сезне ярата. Сау булыгыз. Һәм безнең бүгенге иҗади кунагыбыз ул Сәләт медиа үзәге белгече 2021 ел айдаманы Лилия Пагатина. Кулдашым Илсаф абый Тимербаев белән иҗат иткән шигыребез. Сиңа, сәлкешем. Сәлкеш, син бер йолдыз бу галәмдә, яктыртучы тормыш күгемне. Матур чәчәк, алтын көмеш түгел. Бүләк иттем сиңа үземне. Бал кадерлә, уйна һәм көл. Син лаеклы моның барсына. Эзең калсын мәңге сүрелмәслек, якты бер нур булып җиһанда. Ә мин ышкыныңны сүндермичә, җил давылдан сине саклармын. Мәңге онытылмас дустың булып, янәшәңдә һәр чак атлармын. Син мугъҗиза гүзәл бу дөньяда. Бер нидән дә сәлкеш курыкма. Атла һәр чак бары алга гына. Булмаягым тормыш юлымда. Сәлкеш, син бит йолдыз бу җиһанда. Бер тармагы сәләт тажының. 1000 кат йозак аша үтеп кердең, иң түренә минем җанымның. Дөнья, җиһан, мөмкинлекләр барысы да сиңа, сәлкешем. Яктылыкка омтыл тукталмыйча. Син дәвамчым минем, бәхетем.